Бу көннәрдә Апас районында чираттагы матур чара булып узды. Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы булып эшләп килүче Йылдыз Звезда район газетасының бинасы капиталь цикләндерүдән соң кабат үз ишекләрен ачты. Бинаны 5 ай эчендә эшләп чыкканнар. Ачылу тантанасында Татмедиа җитәкчелеге, район башлыгы, ветераннар газетаның яраткан укучылары катнашты. Чарадан Фәннур Хәсәнов репортажы. 1930 елның 10 августында Апас административ районы төзелә. Шул вакытларда районда беренче тапкыр район газетасы «Комбайн» оеша. Бүгенге көнгә кадәр төрле исемнәр «Комбайн», «Бригадир», «Трактор», «Йылдыз», «Звезда» астында бастырылган газета Татмедиа филиалы булып гөрләп яшәвен дәвам итә. Әлеге бинабыз 1972 елда төзелә башлаган булган. 1973 елның октябрь айында аны ачканнар һәм шуннан соң капиталь ремонт булмаган. Условиялар юк иде. Шундый иске бинада утырдык һәм менә безгә шушындый якты, матур, төзек, бөтен уңайлыклары булган бүген көндә заманча дип әйтәсе килгән бина булдырдылар. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә барсына да. Апас районының сүнмәс йылдызы Йылдыз газетасы битләрендә районны зурлап, хезмәт халкын данлап күпме күркәм язмалар бастырылды. Күпме яшь талантларны барлап ачты әлеге газета. Әйтәсем килә инде бу район журналистларга өчен түгел вакыйга, зур вакыйга. Bütün mass küllem çaralarında işlevçiler için büyük zor vakıa diye sanırım buna. Çünkü bu itinde buna trend başlandı diye tekinde buna redaksiyalar nice yıllar buna iskiri tavşalıp kiletirgen. Hem de bu mümkünde biz görüyoruz nişik bina motor yaktı, işlerge bütün şartlar tudurulgan. Hem jurnalistlerin özlerine uzun hürmeti ko'tarilib, ishga o'z qarashlari o'zgardi deb turamiz. Bek zo'r rahmat prezidentimizga, glavaga da bek qiziqsinib, shu ishni yerga yetkazgan uchun kelajakda mening o'ylayimcha endi jurnalistlarga ishlash qiziqroq ham motorroq bo'lar ish o'rinlari. Һәр басма киң эчтәлекле, яңа тормыш өчен кирәкле рубрикалар белән байытыла бара. Әлбәттә инде бу бик зур казаныш, бик зур күренеш, чөнки менә бу хәзер монда урыннарда эшли торган, масса күләм чараларында эшли торган журналистлар, аларның функциялары бик үсте хәзер. Чөнки алар информацияда җиткерәләр, алар тынычландыралар да, алар киләчәккә омтылышны да булдыралар. Шуңа күрә монда инде матур итеп эшли торган кешеләр булсын өчен монда матур җиһазлар да кирәк. Менә шундый матур биналарда анда яман итеп эшләп булмый. Шуңа күрә аларга барысына да иҗат үсешләре һәм бөтен телевизор караучылар, укучылар яратсыннар һәм алга атасыннар. Бүгенге Йылдыз ул көчле профессиональ, үз хезмәтләрен яратучы зур, талантлы коллектив. Заманында Фатих Адаматов салган нигез бик ныклы нигез булган. Шушы нигезне саклап дәвам итүче Шарипов Гаяз, Яхфарова Фатима, Сынгатуллина Мәхсума, Шарипов Гаяз, Яфисов Абдулла, Шафигуллин Хыснулла һәм алардан соң килгән буын редакторларның хезмәте юкка китми. Киресенчә, тагын да югары биеклеккә күтәрелә бара. Бина бит әле ул бина гына түгел, чыннан да әйткәндә, матур здание гына түгел, матур ишекләр генә түгел, тәрәзәләр генә түгел. Бүгенге көндә бу бина аркылы безнең халык белән, безнең районда яшәгән халык белән әңгәмә бара менә шушы бина аркылы. Бүгенге көндә монда безнең газетабызда чыга, атнага бер тапкыр Йылдыз дигән матур исемле, һәм телевидениебызда эшли. Әйтәсе килә, менә шундый матур зданиене ремонттан соң безнең телевидение газетларыбыз ныграк һәм тагын да асылрак, матурлак сюжетлар ясап, матуррак гәҗитләр чыгарып, әлбәттә инде халык күбрәк килеп үзенең булган яңалыкларын, әлбәттә үзләренең хисләрен калдырып китер дип ышанып каласы килә. Газета атнага бер тапкыр җомга көнне чыга. Филиалда 17 кеше эшли. Барлык район, республика яңалыклары яктыртыла. Барлыгы 44881 язылучысы бар. Тәүлеккә уртача 1500 кеше укый. 2022 елның 13 апрелендә район башлыгы Айрат Җиһаншин инициативасы Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән төзекләндерү эшләре башланып китә. Бүгенге көндә бина үз вазифасын тулы көчтә башкара. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.